Кызлар исәннәрмесез? Сезнең белән якыннанрак танышып узыйк әле. Мин Вәлиева Мәдинә, мин дә шулай үземнең мәкаләмне тәкъдим итәм. Яхшы кызлар. Димәк, сез мәкаләләр иҗат итүче кызлар буласыз инде, шулай бит? Мәкаләләрегезнең инде кайсы гәҗит журналларда басылып чыкканнары бар? Менә әйтеп үтегез әле. Ялкын журналында басылып чыккан мәкалә бар. Ага, димәк, син үзеңнең Ялкын журналыңда басылып чыккан мәкалә белән бүген выступать, чыгыш ясаячаксың, шулай бит? Син дә шулай укмы? Минем әсәрләрем китапларда чыкты. Тормышта ике күләмле китап чыкты. Яшь язучыларның әсәрләрен кергән. Шулай ук зур конкурсларда Афәрин, кызлар, булдырасыз. Молодцы. Менә сез мәкаләләр генә язасызмы? Әллә инде шигырьләр дә язып караганыгыз, әкиятләр, хикәяләр дә язып караганыгыз бармы? кечкенә чакта китапларда бар иде. Ләкин хәзерәк күбрәк Күбрәк мәкаләләргә игътибар итәсез, әйме? Яхшы, кызлар, киләчәктә уңышлар телибез сезгә, әйме? Бүген дә яхшы гына чыгыш ясап, инде урыннар алырга насыйп булсын сезгә, дәрәҗәле урыннар. Рәхмәт бик зур.